bu şişme beyramımızın ikinci mertebe, bu yıl ikinci yıl ütküremiz. İkinci yıl ütküremiz. Ozgan yıl boğalar bilen ebiler. Şuraşu bulgan bu yıl esneginde maştablar aytıldıra jindi. Şuradık indi. Yine biz min ozgan yıl grant katlaşıp pul yasadık. Bu yıl indi grantta katlaşıp ikinci orunu alıp şuşu naybirişini yasadık. Şuşuna bağışlar. Jiştirdik da biz. Oynatkalar bilen fikirleşip. İde naturna şişme beyremiz var bizden da düşünüyoruz. Temler şuşunu jiştirdik. Bu yine bizden ezrak masfera kolaydı. Zorlar. Dom kültürü. Hazırlığında Allah uzlaşaklar, beyremde mine abiler şakırdım. Ondan sonra benim bir sebebim şu. Bizim din koridorda обычно лучший подборга урна берилер. И bu konkurs kadar almış olan bizim ulu kişiler, okumuştaki okalar, abiler var. Şişe göratkan abiler var şunday. Yine şularını yürüp çıktım da ben. Şularga azra bugün bülek bir fırsatından indi şu beyremden tutrak oldu. Şunu yıl sayın tradisiyaya kirtip, özümün mikrorayonda, magistral mikrorayonda indi. Şu лучший подборы konkursuna yıl ahırındaydı. Şimdi yine итог жасау. Бүлеклер бирүү һәм кешенең күңелен күрүү, яңадан инде микрорайон тагында матурлау өчен эшләнгән эш бу. Мерапа безнең ул халыклар оешмасының җитәкчесе предложение ясады инде. Килингә шишмә юлы күрсәтү юласын күрсәк бик матур булыр иде дип узган ел әйткән юлларны. Менә шушы набережный ясалгач, матур җир булгач, шуны эшләргә булдык һәм аннан соң инде Varımı totar oyunları, bağlarının totar oyunları ko'rsatу тоже. Ülüşü bulaşak. Hazır olduğunda biz yine subботникlar uzadı. Жинтиклеп жиыштырдык территорияны. Центрда халық жиылатырга урын бар, Күйішта бар эми, Степан Разинда парк бар. Мында юк. Бу магистральда теге Спальный район бит инде частный сектор. Юк мында халыкка жиылатырга урын. Күбрәк шушы шишмә янына җыелалар. Шуңа күрә шушы җирне тагын да дальше матурлап инде халыкны ялтыратырга урын итәбез килә. Насыз халыктан сөрәсе килә инде киләчәктә кешенең хезмәтен яратсыннар иде, шүпләмәсеннәр, батмасыннар менә шундый пожелание була инде халыкка. Шулай бит әлхәмдүлилләх. Менә узган елны инде без шушы әле хыялда гына иде. Менә юл ясарга шушы шишмәгә таба шулай бит. Менә садака җари булгач, ягъни инде әйтәсем килә, безнең бу юлларыбыз, алар инде монда инде 2 тапкыр артыграк булыр иншаллах. Моның инде әҗерләре, чөнки бу безнең шишмә генә түгел, бу безнең мәчеткә дә килүче юл. Шулай бит шишмәләребез һәрвакыт менә гөрләп агып торсын. Аның инде тәмле сулары белән инде без дәген ишеп, шифаланып, ягъни инде тагы да киләсе буыннарга да шушындый халәттә тапшырырга насыйп итсен. Бүген biz күрәчәкбез. Диләрә ханым шушыны беренче ярдәм булып башлап җибәрде. Бу бүген бик матур күренеш булыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Дөрестән дә менә бу мәчет яны хәзер сезнең ярдәм белән дә халыкның ярдәме белән бергәләшеп бик матурланып килә. Шуңа күрә сезнең Ак Калфак оешмасы шушындый милли гореф-гадәтләрне яшь буынга мирас итеп җиткерүдә, туган телне, динебезне үстерү юнәлешендә, төзекләндерү юнәлешендәге зур хезмәтләрегезне искә алып, сезгә рәхмәт хаты бүләк итә. Һәм киләчәктә дә шушылай итеп бергәләшеп эшлик, бергәләшеп киңәшләшеп эшләргә язсын, матур эшләр күрсәтергә язсын. Рәхмәт сезгә. Яшь киленгә шишмә юлы күрсәтү дигән шигыремне укып китәрбез. Шишмәләр бит яшәү шыгырагы. Бар тереклек суга тартыла. Саклап тора халык шишмәләрен, игътибарын биреп барсына. Бәйрәмнәр күп шишмә яннарында. Авыл көне шишмә бәйрәме, яшь киленгә дә бит шишмә юлын күрсәтү юласы бар әле. Никахтан соң кияү килен белән, яшь җилкенчәк, дуслар, туганнар, гармун тартып уйнап, җырлап биеп, шишмә юлы буйлап бара.